Мәркәзебез футбол чемпионаты белән яңған вақытта республикабызның район ауылларында сабан тойлары гірлей. Яратқан милли бәйрәмбіз елдан ел популярләше, ә асылын соқлап қалама? Эфирда тояны нұқтасы тапшырыла. Исәнісіз. Хайлы кеш, мұхтарым қонақлар. Алда яңғыраған фикірге қарашы қызына темелер шада жеткер аласыз. Яшілге басып келеш өгізіні, қызылға басып келеш мәугізіні. Оқ нейтралитет формасында. Жай тобы, еңгіліксізден башлығалы. Міне, бүгінгі, бұйылғы сабан тұларының өзіншәліклі яқларын айтып кетсегіз дейді. Олар қар елінің өзгерәмі, я болмаса бары бір түрлерек ұзады өлесіз ма? Өзгерә деп әйтмәсем, әмеді ләкен қалықның жиылуы, туғанларының, достарының ұшырашуы, әмінде шулық атлар ярышы, күреш, башқа ойындар, олар традиция, шуңа күрә дә. Әмеді ләкен яңа ярышлар, яңа ойындар кертергә тырышалар, бұнысы да бик шатлыклы хәл, шуңа күрә дә. Ну, элекке кебек түгел инде. Элекке бәләкәй шақта кештән әзерләнә башлый торганыйық, име бәләк, менә мин бәләкәй шақны әйтәм инде. Юк, башта бит әле бүләк җыялар иде. Бүләк, ансы инде, ансы. Бүләк инде алдан бер 4-5 көн алдан җыеп куялар. Әле бик хәтерлим, авылда име кештән атларын әзерләп кую бар иде. Әле бәләкәй шақта иртәнге сәгат 6-ларда, 7-ләрдә атны арбаларга җигеп, ул бизелмәсә дә, шуңа ашый торган әйберләрне сумкалар белән салып, арбага тирәли утырып, әткәйләрнең әле бул бит бер генә ат түгел, авылдан 30-40-50 шар ат, җигүл ат чыгып китәләр ин байданга. Сабантуй җиренә бара торган. Хәзер андый күренеш юк. Хәзер кил машиналар, атлар күренми. Менә шунсы ишне пошыра. Әле ярыш атлары да юк. Но бары күңелле. Сабантуй безнең бәйрәм, очрашасың, классташлар, туганнар, дуслар, аралашу, җырмың, уен көлке, көрәш, атлар шабышы, ярышлар. Гүлназ апа, келешәсезме, менә элеккеге кебек үткәрелүче җирләр бармы әле ул дөньяда? Чөнки сез бит, сез дөньяда булмаган җир юктыр инде ул сабантуйларда. Менә Венера сен әйтеп киттен, республика шәһәр авылларында сабантуйлар гөрләй дип. Мин алай гына дип әйтмәс идем, менә быел 351 сабантуй, менә дөнья илләре буйлап, Россия төбәкләре буйлап гөрләй. 30 шетелдә, мәсәлән, һәм Россиянең 58 төбәгендә сабантуйлар. Бу әле теге безгә кирип теркәлгән һәм Татарстаннан бара торган сабантуйлар гына. Татарстан артистлар, җитәкчеләр бара торган сабантуйлар, исәпкә алынмаганнары. Беләсеңме, минем нәрсә дип әйтәсем килә? Сабантуй ул татар халкының теге берләштерә торган мәйдан. Мин анда теге күңелләшү, аралашу гына дип әйтмәс идем. Монда безнең халкыбызның рухы да яңара. Рәхәтләнеп туган телебездә аралашабыз, җыр моңнарыбызны тыңлыйбыз, көрәшне карыйбыз. Менә нәрсәсе дип әйтәсем килә, күп кенә җирләрдә, менә шетелләрдә дә күренә инде ул милли көрәшебез. Бу сабантуйлар көрәшсез генә уза дип әйтәсем килә. Менә шунсы күңелне әрнетә, ләкин ул сабантуйның күрке миңа калса көрәш. Сабантуй түгел кебек дип уйлыйсың. Әйе, ул теге сабантуй кебек дип әйтмәс идем мин, ләкин менә шу көрәшне әлбәттә уздырырга иде. Сабантуй һәрбер сабантуйда көрәш булсын дигән теләктә торам мин. Демәк, көрәш юк икән, демәк, бу сабантуй официаль рәвештә сабантуй булмады кебек. Булмады дип әйтәсем килми, ләкин менә сабантуйның төп атрибуты көрәш. Сабантуйда көрәш булсын дигән теләктә торам мин. Бары бер элекке кебек көрәш юк. Мин ни өчен әйтәм, Гөлназ? Чыннан да хәзер көрәшчеләр име бәләкәй генә сабантуйга килмиләр. Олырак сабантуйга киләләр, маскы тап мирак. Һәм инде аларның менә көрәш федерациясе минем белән килешер бик мы булат аган, дими? Мин нәрсә әйтәм? Аның фикрен. Менә булай. Әгәр дә сабантуй була икән, көрәшчеләр хәзер шул кадәр җайлашты, шалтыраталар. Нинди бүләкләр бар? Әгәр дә үштек-пүштек бүләк булса, ул инде килеп тормый. Шуңа күрә бу көрәш шул теге авыл тирәсендә якын күрше авыллардан җыелган көрәшчеләр арасында гына үтә. Монсы да шулай. Булат әфәнде, минем белән килешәсезме, сезнең карашыгыз, сез килешәсезме, килешмисезме? Мин килешәм шул Җәүт абый әйткән сүзләренә, һәм үзем Казанда туып үстәм дә, менә минем истә калды, шәһәрдән кайтып авылга, әтин авылда, без әти Биектаудан, балык бистәсеннән. Мин кайтып, матур күлмәкләр белән, костюмнар белән, ак костюмнар белән кияде, чыгадыр инде, анда балалар көрәшәләре. Бәләкәй балалар, шул бер ничә, 8 яшь, 6 яшьлек балалар, чыгадырык та, сөлге өчен миңа бик зур башакат, аны әйтеп тә булмый, ничек күңел шундый күтәреләдер, шул хотя бы шул сабантуй бүләген алырга. Хәзерге көндә безнең бик зур игътибар итәләр, көрәш диләр дә, һәм ир баш
егітлерге гіне. Балары қолдырдылар. Біз қазір федерация өлкесінде міне бұйыл кірттік 13-14 ешілер арасында Россия чемпионаты. Ол бұйыл бірінші тап құрытты. Хәм шоңа көреді, мен өзім тренер боларақ та ол теманы бек... Бұл батырларды ұстыру көбіне, ұшында ела болар бетінші. Алар бетінде қорап, шоңы традиция оларау қорап, күрәшіп, олардың да нәсәліп әдемі. Дон қалдырға еме, дон ұстыр керек. Біз аны ұстырмәсәк, аны болмай ол. Бұлат әфені, тағын мұна бір сұрау бересі келе. Шынан да, жеуіт абын сөйлер бәк келісі мүмкін түгі, шынан да көп кіне батырлар, еме танылған батырлар барсында біз біле біз. Олар бік көп сабан тұйларға бара. Хәм, әлбетті, әр яқының өзінің батыры бұла. Әгер деген, енді батырының да батыры келсе, енді бүтін жерде танылған. Әлбетті, аңа бөлек үлекмей, еме? Не, бұл нетер жерде ғадыл жейіп қолан ерге мүмкін. Шынды претензия білдірушілер де бар. Ол тұрда айтса, қазір профессиональный күрәш кетті ол. Біз ол вақытта, сабантуй вақытта, күрәшелер, комбайнерлар, трактористлар, олар арасында ғына болады. Бір тәке үшін күні, қазір тәке деген сөз ол қайқырыда қолды. Тәке орнына машина болса ғына, машина болса ғына, қам бір-бірісі білен олар сүйлешелерімі, не машинада, а тәкеде. Шол абсолют батыр қалуы тәке керегі. Тәке білен болға тиеш ол, машина білен түгі. Болат, нәрсе айтасым келе, мені бұл шара әйімі 13-14 ешілер балалар торында сөз шыққаз, еш өсімірлер деп айтам. Шынки бұлар енді 16-17 ешті қазір енді егітлер бі түзіл күрі. Мені әлі Алабыға районы дүм-дүм ауылында сабан тұйда болдық. Бәлекейгін ауыл. Әмбеденекі жәмәғат шол қадар ұйыштыру жоғары дәрежеде. Анда нендігіне артистің болғаны жоқ. Шақыралар, әм ярышлар, барсы да өзінің бүлегі бар, әм район жетекшісі, мені еш өстімірлерге мақсус күрәште квадрат цикл бүлегі еті. Кетіріп қойылған квадрат цикл. 13-14 ешіліктер арасында, еш өстімірлер арасында, әйінде балалар арасында сертификат, Биш, мен тәнкәсі, біші күрешкәсі күреш. Бұл трансформацияны неші қабыл өтірге керек? Бұл замана тәләбі, мұны шылай бұларға тиіштіп мұя болмаса, еуғынды мұна тәкәсіз болмай, күрешсіз сабанты болмай, отлар шапмайынды, шапмаса нешейінді ұлт тұлысынша сабанты бұла деп қабыл өтірге керек мұ? Неші сіздің қарашыз? Сабанты турында сөз қозғатқан уақытта біз әр уақыт ойларға тиішіміз. Сабантылар ескеткіш көп түрлі. Әйтек, 200 кішісі болған, 70 юрты болған ауылының да сабанты өткәресі келі. Әгер де ол өзінің сабантын өткәрі екен, әм онда мектепті оқытырған, башланғыш мектепті оқытырған бір бала да ұйық, балалар бақшасынан өтірған бір бала да ұйық, үш балалары орта мектеп кейірі. Міне бұл балалар арасында сабантының күреші деген жүмле ол бік шартлы. Шыңа көре міне мұнды ауылларда да сабантылар бара, мұнды ауылларда күреш деген мәселе шақты ашық қойылы. Мисал үшін, біз қатты міне өзі біздің ауылымызда, мен өзі бұл шырақта мен өзімнің ауылым тұрында сейлім. Әлбетте біздің спонсорларымыз біргеліп келіше тұрған ағайларымыз білен, оларының енді тілекләрі күрешшілер кетіріп күреш білен. Біз міне шушыны қойдық, әйдегіз 500 мінге шушыны қойдық та шушылай-шушылай еттік деген жүмілеге мен әр уақыт айтам. Ол 500 мінге біз ауылының нендегіне үшлерін үшлей алмайбыз. Біз мұнсын қоқары үшлей алабыз, мұнсын үшлей алабыз. Ауыл халқына кімніңдір келіп күрешуі, бұл 200 кішілік ауыл халқына бұл тамаша түгел. Шынки 200 кішілік ауыл үшін ең зұр бәхіт сабантуйда бүттін нәсіл-нәсәп ауыл білен үшірашу. Бұл мені ауылының жиылу өзара оралашу механизмі. Район сабантуйлары бар. Әйтік нендедір зұмыр спонсорлар өткере тұрған мәселен шылық мәңгер сабантуйлары бар. Онда артистларының кіметмішілі ең сортылары. Онда күрешшілерді сортылары келе. Міне мұнды зұр сабантуларға бар район сабантуы. Әм бұлар орасында бар шит регионларда, шит түбәктерді өткерілі тұрған сабантулар, бар шит иллерді өткерілі тұрған сабантулар. Шыңа көрі, әгер де біз сабанту деп әйтеміз екен, кішкінегіне жинақ ауылда да сабантуының өткеріге тілегі болған ауылының сабантуын өткеріге құқыққа бұла екен, ол құқық бұл шартлы, указ білен указдан соң, бүгін күнде бары бір указ күндерінде тұры кетіріге тиішсің сен. Қошып пұсып өткерілі тұрған сабантулар дестелеген, Август ойларында да қошып өткерелер, қойсы бір ауылдар. Шынки аның фермерінің пішенлерін бір қадар жиі болғаннан соң, ұраққандықтап түшкенші, ол тезгіне саман түйіні іштіріп ала. Шынки ауылға бір тапқыр, қазір ауыл халқы екі тапқыр жиыла құрбанға етіне,
Хем жила сабантуйга. Шуңа күрәбез сабанту дип әйтәбез икән, күреш дип әйтәбез икән, әлбәттә күреш, нәсел күрешчеләре. Ул бер яктан без бик сөенәбез күреш, ул инде федерациясе бар, ул спорт төре. Менә дигән. Ләкин авылыңда кешең булмаганда, аның нәсел күрешчесен, аның бит бабасы оныгын тәрбияли. Сез бик дөрес әйтәсез, 6 яшьлек балалардан башлыйлар сабантуйны. Мин нәрсә әйтәсем килә, сабантуй бит ул теге көрәш белән генә бетми. Аңа гына тукталып калырга ярамый. Менә мин үткәрә торган сабантуйларда мин күбрәк алып баручы. Мин теге иртәдән башлыйм икән, мин нокта куймыйчы, батырны күккә чиймыйчы, кайтып киткәнем юк сабантуйдан. Нәрсәсе белән тагын аерылып тора сабантуй. Безнең татар бәйрәме, татар мохитен саклап калу дибез. Чыннан да авылның иң өлкән кешесе. Аны шақырып, майдан ортасына аңа бүлегін беру. Иң үлкен әбин, туғыш ветераны, яңа ғойле құрған парлар, еш бала. Олар бейіп көп. Иң матыр хұжалық. Әлемне традиция тұрында сүйлештік, ол бетінде олдан оқшынан да қопқа бойолардан башлана, үйлер юлардан башлана, ол зұр традиция, ол олда зұр бейрем. Әмі дүния бойынша ол бүтін нәрсесі өзгере, хатта өткеру уақытты да. Әйтек мұна, ойгыз сенің бетінде түрлі үйлер де болғаны бар. Онда хатта жей білен яз айырмалары, онда түрлі ше бұлай бетінде, әйтек анда Австралияда. Мұна сен қойсы уақыттан енді сабантуйны өткере башладың, хам қойшанға қадар әлі тағын планыңда. Гүлназ ханым айтып кетті, бейті Сабантуй біздің милетіні бірләштіре тұрған бәйрем. Мен үстеп айтыр едім, біздің милетініңіне түгіл, бүтін милетлеріні бірләштіре тұрған бәйремнің бірсі. Шынки Сабантуйға шыға бүтін милетлер. Мен болдым енді Австралия, хам Канада Сабантуйларында. Анда нендегіне милет шықмай, хам мен олым бір ненде бәйремді шулай бірләштірмей. Енді күрешке келгенде, мәселен, мен әшет елді менім сырағаным бар, аларының бейт күрәш ек. Аларға, мәселен, ол ойынның өткәріге, ол күрәшінің өткәріге бейк қиын, шынки медикі яқтан, медицина яғынан бейк не керек? Рұқсат керек. Хәм енді тілеса кім күрәші алмай. Әмін Шахрат абай айтып тұра, сіздің күрәш орнына нәрсе дейсіз Австралияда? Сумо рәсілін құштық, анда теге ярдар болмайды, нәсіп соғышқанда, шоң үй жеңілігіне, әм қызық шоны қошқан еді. Хәрі біз Сабантойда, біз қазір шоны қошабыз күрәш орнына. Менім айтасым келе, ұзған ел Сабантой болды Францияда, Марс қырында шоқ қатырлық Сабантуй болды ол. Гіл тотар ша сүйліп тұрды. Автобусларға Сабантуй деп, тотар бәйрәмі Сабантуй деп азылған автобуслар Париж ұрамлары бұлап берді. Мені гіл тотар ша болған Сабантуй, хәм күрешшілер, бұлат үзіда болды Сабантуй дай бейді. Мені шыл Марс қырында тотар ша күреш барды. Онда біздің милет вәкілілеріне түгіл, башқа милет вәкілілерді келіп, біздің тотар ша күрешті қатнашы. Шоқ қатқыш Сабантуйлар тұрында дәлі сілешу бізіне дауам етір, біз рекламадан сұн, бізден айырылмағыз. Татарстан яңа ғасыр каналында тояну нұқтасы тапшыруы біз дәвам етебіз. Рекламаға кетір алдыннан біз енді замана сабан тойының ұзыншәліклерін сілеше башылаған едік. Енді традицияларға көшсек, қойсылары юғалды, қойсылары қойда соқлана, шейт елдердегі ұзыншәліклері еміне бұл әйтік шошы трансформация тұрында енді сілеше башыладық. Әдегіз әлі видеозыма қара бұзық тағын бұ енді татар халқының креативлығын көрсете тұрған видеозыма. Анар дәвам етербіз. Көресіз мұнда? Бұл ярышлар бар еді, башқа сабантуйларда құлланған бар. Мұның білен демек сіздің шоқ қаттырмайлар. Жәу табай, тұқтағыз қара бұзық тағын. Мұны шоңғылар білен шола айық. Көргеніңіз бардыр, бұл көп жерлерде бұла. Мұнысы да. Мұны бет апақайлар еғіліп тапыла. Бұл ризаты Рамазаны өзі түртіп жоқты бейді бұл абзайын. Бірсі түшті. Мінен бұл ойынны көргеніңіз бар еді шықтап көрдім мен. Бізді ғашы қызық. Сіз мінен мұндай халі көргеніңіз бар ма, құрматы жамаят? Мұндай көрген бар, біздің ауылға келген ешушынды кіші, цирк артисті. Құрматы жамаят, фәнзіп басызге сұрауны бермелі, миллилікті сақылыймын, мінен мұндай яңа түр ойыннар, хәм сіздің қарашығыз. Әлбетті. Идәрежде керек олар.
Әлбәтте, миллилек мысалы деп әйтеп болмай, чөнки мондый ярышларны без мәсәлән шулық шаңғы киеп йөрүләр, ул теге әйтсә бу корпоративларда үткәрелә торган ярышлар деп әйтик алар, менә шушы ниндидер команда рухын, ял итү рухына мөнәсәбәтле үткәрелә торган менә шундый чаралар, ләкин мин әле генә булып кайттым Петреш районында, Петреш район Сабантуенда. Мине иң борчыганы, мин аларны кисәттем, мин әйтәчәкмен дидем, шуңа күрә алар үпкәләмәсләр. Мине иң борчыганы, каядыр 2-3 минут тирәсендә генә күрсәтеп кенә алдылар Ширәкенте белән йөрүне. Без анда капчык киеп йөгерүне бөтенләй күрмәдек. Капчык бәриш анда ул кыяфәт өчен генә, ләкин моның кадәр кедылар киеп ярышулар нәкъ шушылай ук әйтегәндә ластылар дип әйтегәндә йөзә торган менә шуларны киеп йөрүләр. Димәк, традицион уеннарга игътибарны арттырырга кирәк дип исәпләсез, шулай бит? Менә мин ул сорауны биргәч, халыкка ул кызык түгел дигән бик мәгънәсез миңа менә шундый җавап бирделәр. Менә шул кызык итеп үткәрә белергә кирәк. Менә мин дә шулай дидем. Мин мәсәлән, үзебезнең гомер бик озак еллар мин үзебезнең бакчада төрле милләт балалары белән мин менә ул уеннарның барысын да үткәрдем, аларга чират торалар иде. Һәм ул без һәр бер сабантуйга мөнәсәбәтле безнең мәдәният министрлыгы белән бөтен дөнья татар конгрессы берлектә укулар уздыра. Без әйтәбез, андый мәйданнар 15 минут түгел. Әз генә балага бит кичкенә генә киндер сюрприз гына бирсәң дә, бала әнисенә алып кайта. Балага нидер бер блокнот белән ручка бирсәң дә, мин сабантуйда алдым, мин менә моны җиңеп алып кайттым. Ул гаиләдә бер бәйрәмгә әйләнә кичен. Вәт улым булдырдың, вәт кызым булдырдың дигән. Ләкин аның өчен киентә белән Ширәкне гомерендә беренче һәм соңгы тапкыр киентә Ширәк куючы кызлар хәзер шиксез. Ләкин алар өчен дә ул кирәк. Үсмерләр өчен, яшьләр өчен аерым, балалар өчен аерым мәйданнар. Һәм инде менә бу чаралар белән менә боларның төп сәбәбе Сабантуйны без максималь тамашага шау-шуга әйләндерергә тырышабыз. Беренче баш сәгатеннән алып татарча. Ага, менә Шәһрәт абый, сезнең үзегезгә генә Австралиядагы үзегезгә генә хас булган тагын нәрсә, нинди уеннар бар? Нәрсә сез күреп уздыгыз монда, нәрсәләрдә генә чапмадылар? Австралиядә нинди үзенчәлекле уеннар, шау-шу бар? Я булмаса, традиционны сездә? Без тырышабыз инде бронка Сабантуй булда йөрәргә, мәсәлән, Арканта тарту, шуңа охшаш бөтенсене алып барабыз. Тик шу күрәштә, шу без сүмө күрәшенә куштык, булмаса калган бөтен нәрсә охшаш Казандагы Сабантуйына охшап китәләр. Демәк, сез дә шулай сакларга тырышасыз. Чөнки анда да, анда бик күп кызыклы, анда күңгерә булып сикергә дә була бит, бер яктан карасаң. Сез аларны әлегә кертмәдегез, шулаймы? Ул кенгүрене кертмәдек, бер малайга я бер кызга кийдирәбез дә, анда татарча төбәтен киеп, анда милли үзенчәлек. Милличә. Мин сезнең белән килешәм. Сабан туйның яме аны матур итеп алып бара белүдән дә тора. Менә әле күптән түгел шулай ук зур, грандиоз сабан туйларының берсе, чыннан да нинди генә артист юк. Ул 16 июнь көнне булды, менә Айгилдә ул көнне анда иде, Симит бар сабан туе. Симит бар җыены дип атала. Анда җәмәгат ул кадәр бүләк име. Мин инде махсус балалар өчен әзерләргә кушам. Чөнки балалар чыгалар, алар киләләр, анда бүләк сорыйлар, биреп тәҗрибәгә кирәк, аларның кәефен күтәрергә кирәк, чөнки бәйрәмгә килгән. Һәр ярышка аларны тыйып булмый. Ул капшык сугышы дисеңме? Һәм менә минем иң яраткан уеннарның берсе хәзер соңгы вакытта. Мин аны бөтен Сабантуйга тәкъдим итәм, үзем үткәргәнгә капшык күтәреп йөгерү. Ул бер капшык писук, я булмаса шикәр кымы, я бер капшык бодай. Хатын-кызлар күтәреп вакытка, ну, җиңүчегә менә шушы бер капшык шикәр кымы. Җәмәгать анда име шушыны алыр өчен анда көрәш тә кирәкми, анда бернәрсә кирәкми. Менә шавалар йөгерәләр, жығалалар, капчык астында калалар. Ну, бүләге матур бит. Менә тагын, чыннан да тагын нинди кайсы сабантуйлар шаккатырга. Мин турында әле сөйләшү безне дәвам итәрбез. Әйдәгез видеозма карабыз. Их Швециядә ничегрәк уза икән сабантуйларыбыз. Менә шушы араларда шаулап, гөрләп һәр илдә, һәр Европа илендә сабантуйлар узып ята. Ул бит теге биеп җырлап кына яшиләр бу Европа татарлары дигән сүз бик авыр ишетелә күп вакыт. Чит илдә яшәгән, таралган, сибелгән, таркау яшәгән татарларны җыеуы бик җиңел түгел. Энтузиастларына башкара шушы җирде уйныйларны, бәйрәмнәрне. Ярдәм табып
бик болмай экономик яқтан ярдам юк әлбәтте. Шул рәхмәт Татарстаныбыз артистлар җибәрә. Гармончылар, биюшеләр сыраган җиргә җибәрә. Менә шетелләрдә син бит инде күп буласың. Алар барсында үз кешеләре белән, менә мәсәлән, шул ук Канадада мин инде шок каттым. Үз акчаларын менә җыеп, имә шул ук бүләкләр алып, шул ук менә костюмнар тигеп, үзләре биюләр куеп, шуната сыкландыргыч, алар бит инде ничә-ничә ел элек шунда күчтеләр, ләкин ел саен алар үткәрәләр шул Сабантуйны. Ел саен менә алар нидер кыш, дәрт кирәк бит әле аның өчен. Акча мәсьәләсе дә түгел. Нидер менә әйтте бит әле апа, барсында җыйнап әле менә шул якта кирәк бит әле. Молодцы, афәрин генә дип әйтәсез килә. Аларга авыррак үткәрү безгә караганда. Гөлназ апа, менә кайберәүләр, кайбер белгечләр фикеренчә, Сабантуйның интернациональ бәйрәмгә әйләнү куркынычы бар дигән шундый фикерләр яңгырый башлады. Сез моңа ничек карыйсыз? Юк, Сабантуй. Сөенергәме юкмы моңа? Сабантуй ул татар бәйрәме. Әлбәттә килсеннәр кунакка, ләкин ул башка милләт бәйрәме була алмый, ул безнеке. Нә без Канададан кадрлар күрәбез хәзер. Ул безнеке, аңа теге башка милләтләр кунак кына булып килә алар, аларныкы була алмый ул берничек тә. Менә Сабантуйлар дип әйткән вакытта, безнең бит инде Сабантуйларыбыз күп хәзер. Федераль Сабантуебыз бар, татар авыллары Сабантуе бар. Менә бу ел икенче тапкыр уздыра Ык буе авыллары Сабантуе, бу Татарстан, Башкортстан, Оренбург өлкәләрендә Ык елгасы буенда урнашкан Сабантуйлар. Аннан соң бар безнең Европада уздырыла торган Европа Сабантуе. Бу ел узды бөтен Эстония Сабантуе. Гомумән менә Сабантуйларыбыз теге ниләп уза, теге берләшеп Европа илләре берләшә, Россия регионнарындагы ниләр. Менә минем үзем өчен иң истә калган Сабантуй бу булды Гали авылында беренче бөтен Россия татар авыллары Сабантуе. Менә бу Сабантуйның дәрәҗәсе дә күтәрелде. Беренче тапкырында менә Россиядән килде 500-гә якын безнең милләттәшебез, Россиядәге күп татар авылларыннан. Һәм беренче тапкыр Татарстан президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов ул Сабантуйда катнашты. Анда Россиянең вице-премьеры килде, Самар өлкәсенең губернаторы килде. Менә шундый дәрәҗәле Сабантуй булды ул. Сез инде халыкны күрсәгез, нәрсәсе белән аерылып тора дип әйтәм ул Сабантуйны. Теге беренче булуы белән һәм Гали авылы инде зур татар авылы, ул безнең данлыклы татар авылы. Һәм шундагы һәр бер гаилә үзенә килгән кунакны үзендә кабул итте, туганы кебек кабул итте. Һәм алар арасында аралашу башланды. Мәсәлән, Шыгырданнар килеп кундылар, алар бүген дә аралашалар, мәсәлән, ул гаиләләр белән. Килеп кундылар, мәсәлән, башка 42 кешегә авылыннан. Алар аралашалар. Бүген Азапа безнең караучылар өчен шулай ук бик яхшы идея. Үзләренең авылларына, үзләренең төбәкләрендә дә шулай уздырырга, шулай бит кунакларны чакырырга. Әлбәттә, әлбәттә, ул теге бер авыл гына оештырмасын Сабантуй, тирә-күрше авыллар бергә берләшеп оештырырга була Сабантуй. Аралашып яшәр өчен шулай. Аралашып яшәү ул бик менә шундый төп чара ул татар өчен Сабантуй. Менә көрәшкә килгәндә без әле шулай ук сөйләшеп бетермәдек, Булат әфәндем, сез ничек уйлыйсыз, бүгенге көндә нинди дәрәҗәдә гомумән алганда көрәшләр Сабантуйларында? Хатын-кыз көрәшләре дә бар бит әле, карашыгыз. Да бар, хәзерге менә тәсим килә, менә хәзер чит илләрдә үткәргән Сабантуйлар без федерация өлкәсендә буларак ул теманы тоже уйлап утырадырек. Хәзер безгә шалтыратып, менә Женевада безгә игътибар итеп, булмасмы мастер-класс ясап, көрәшне үткәрергә дип. Күреп торасыз мастер-класс ясап. Аларга бит инде, алар бит белсәләр, допустим, менә ул техника приемнарын, алар бит керәләр. Бәлки күп вакытта кирәк түгелдер, имә шулай бит. Фәнзил апа, гомумән алганда менә Сабантуйлар асылын югалтмауда нәрсә таян нуктасы булырга тиеш дип исәплисез? Әгәр дә без бүген көнге вазгыятьне күз алдында тотабыз икән, Сабантуй беренче чиратта, менә бүгенге вазгыятьтә ул татар телен саклау территориясы. Ни өчен? Чөнки мин Гөлназ Шәйхинең дә фикеренә кушылам, Җәүит әфәнденең фикеренә дә кушылам. Австралия татарлары да анда татарча сөйләшәләр, монда да татар, Канадада татарча. Бигрәк тә Татарстанда менә бүгенге көндә мин күп кенә районнардагы Сабантуйларны күреп, мин менә күзем маңгайларына менә, маңгайларыма менә. Менә әле генә Сабантуйда булдым, безнең Дәүләт Думасыннан килгән вәкил шытыртатып русча язылган текстны Сабантуйда котлап котлый. Ә бу алай булырга тиеш түгел. Сабантуйда калган барлык милләтләр татар йортында бүген кунакта. Һәм анда татар җөмләсе, һәм без әйтәбез, әгәр дә минем районымда, яисә Казанда нинди булса бәйге үткәрелә икән, бу бәйгенең әгәр дә ул туры кулга менә икән,
туры қолғаған мүне тұрған, мүненің оңлатмасы рус тілінде болырға тейш. Қолған бүттін тотар тілінде сүйлеше тұрған тотар күшесі үшін оның мәғнесі оңлашыла. Әгер де мұнда біздің ауыш баған абызда кімдір ярыша екен, олып барушы тотар шейті, әмінда мұның тұқағы дәсі, әм ол не үшін шушылай келіп кірген, не үшін сабантуынықы, ол болсын, шушы сабантуы өткерлі тұрған территорияның тілінде, ол болырға мүмкін инглиз тілі, ол болырға мүмкін француз тілі. Ләкин, әгер де біз бүгін мәктеплерімізді тотар тілінің оқыту мүмкіндіктері шектелген уақытта, халқымыз бірге жиылғанда, әгер де біз онда тотарша жазылған сәлемлеу сөзләре, тотарша жазылған жүмлелер, біздің әзірлеген стендтларымыз тотар тілінде болмай екен, сабантуына келіп құтларға келген дәулет ішліклілері, олар екі тілді біздің бүгінгі республикамызда, олар екі тілді еш жоғы сөйлеше білмесе, оқырға үйреніп, қышқырып тотарша оқи екен, екі жігіне жүмлесін русша айта екен. Біз мұнда сабантуына тотар тілін сақлай тұрған, тотар тілі территория, тотар тілінің сөйлем ситуациясын, оралашу ситуациясын тұтып тұра тұрған ең мүхим актив механизмдарын бірсі деп айтар едік. Қызғанышқа қаршы районларымызда олай түгіл. Ойланыр үшін шыннан да жерлік бар, құрметлі жәмәғат. Енді біздің тамашашыларымызны әмәсінде шушы зур бейрем, сабан тұйлары білен шын көңілден тәбірек етіп, сау болашабыз. Ең мүхімі сабан тұй асылын еді. Есен сау болағыз.